Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Тур эфирда сезне мин, Эльза Әхмәтҗанова сәламлыйм. Тапшырубызның иҗат төркеме белән бергә, шушы минутларда безнең белән булган һәрбер тамашачыга матур яз көне, күңел күтәренкелеге телибез. Бүген дүшәмбе, 27 март, Халыкара театр көне. Театр күңел ачуның иң борынгы ысулы булып санала. Беренче профессиональ театр борынгы Грециядә барлыкка килә. Ул чорда тамашаларны бары тик бай кешеләр генә карый алган. Башта трагедияләр генә куела, комедия куелышлары соңрак барлыкка килә. Пьесаны элек бер генә тапкыр күрсәтә торган булганнар. Драматург, автор һәм куючы гына түгел, турыдан-туры хәрәкәттә катнашучы да булган. Казанда спектакль 1907 елның 3 гыйнварында куела. Ул мәдрәсә шәкертләре тарафыннан сәхнәләштерелгән Печән базары спектакле була. Габдулла Кариевның Сәйяр профессиональ труппасы эшли башлый. Беренче татар театры күчмә театр буларак яши. Артистлар төрле җирләргә сәйяр кылып, тамаша куеп йөриләр. Театр барлыкка килүнең беренче адымнарыннан ук зур каршылыкларга очрый. Ул чорлардагы театр сәнгать язмышы турында без Таҗи Гыйззәт һәм Салих Сәйдәшевнең Наемщик музыкаль драмасында, Галиәскәр Камалның беренче театр спектакльләрендә күрсәтелгән вакыйгалар аша күз алдына китерә алабыз. Бүген исә театр күп кенә илләрнең мәдәни тормышында мөһим роль уйный. Шуңа күрә 1961 елда Халыкара театр институты тәкъдиме белән 27 март бөтен дөнья театр көне буларак игълан ителә. Бүгенге тормышны театрдан башка күз алдына да китереп булмый. Татарстанда театрлар саны 25тән артып киткән, бер Казанда гына да алар 12. Театр сәнгатенә катнашып булган һәрберегезне һөнәри бәйрәмегез белән тәбрик итәбез. Илһам чишмәләрегез саекмасын. Тугры, зыялы тамашачылар, матур премьерлар сезгә. Студиябызның бүгенге кунаклары да профессиональ эшчәнлекне сәхнә белән бәйләгәннәр. Икесе ике җирдә хезмәт итсәләр дә, бер-берсенә һәм иҗатка булган мәхәббәт аларны берләштерә. Минем әңгәмәдәшләрем Байназаровлар гаиләсе Гөлнара һәм Илнур. Хәерле көн, исәнмесез, кадерле кунакларыбыз. Хәерле көн, Эльза. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Иң беренчедән инде әлбәттә мин сезне бүгенге истәлекле бәйрәм белән тәбрик итәсем килә. Бүген Халыкара театр көне. Сез чыннан да икегез дә тормышыгызны сәхнә белән бәйләгәнсез. Чын күңелдән сезне тәбрик итәм. Рәхмәт. Илнур, менә 10 елдан артык сез Тинчурин театрында хезмәт итәсез. Менә артист Илнур Байназаров өчен театр ул нәрсә? Театр инде ул безнең икенче өебез дисәң дә була. Ник дисәң, безнең күбрәк театрда үтә була инде тормышыбыз. Инде тапочкаларда алып барып куйдык инде без анда, чашкаларында, шунда дигән кебек, өйгә кайтабыз, шул йокларга кайтабыз инде. Кич белән генә спектакльдән соң, көндез репетицияларда инде, кич белән спектакль, аннары инде өйгә кайтасың. Менә шул икенче өебез инде. Икенче өебез. Сезнең эчендә ничек микән, Гөлнара, менә 80 ел башмагым спектакльнең 80 еллыгында сез дә менә бу Тинчурин театрына чакырылу артист буларак чыгыш ясадыгыз, бер сәхнәдә бергә уйнадыгыз. Сезнең өчен сәхнә нәрсә? Минем өчен дә сәхнә ул бик сихри дөнья. Ул башмагым спектакленә мине режиссер Загидуллин Рашид Муллагалиевич чакырган иде. Ул бәхет миңа иреште. Драматический актерлар белән бергә бер сәхнәдә спектакль куярга. Ул минем өчен бик зур дәрәҗә иде. Синең өчен генә түгел, әле ул минем өчен дә бик бәхет булды инде. Үз тормыш иптәшем белән шулай бер спектакльдә уйнау. Катнашу. Бик бәхетле булдык инде без ул. Аннары бөтен яктан менә драматик яктан да үзегезне актер буларак күрсәтә алгансыз. Һәм инде әлбәттә сез бит иң беренче чиратта җырчылар, шуны әйтеп китерергә кирәк. Шулай бит консерваторияны, безнең Казан дәүләт консерваториясын тәмамлаган җырчылар. Һәм инде менә бу җырчы буларак та үзегезне сынап карый алгансыз, тагын бер кат тамашачыга үзегезнең иҗатыгызны бүләк итә алгансыз. Бүгенге көндә дә менә бүгенге тапшырубызның итәсендә дә тамашачыларга матур дуэт җырласагыз бик әйбәт булыр иде. Хәтта безнең аны тегендә гитарабыз да бар әле. Әлбәттә җырлап күрсәтәбез. Башмагым спектакльнән дуэт. Әйдәгез, рәхим итегез. Мәңге sunmaz yaşlı bultu tüslü, kişke
шәфәк әлі сүнмәгән, бар халыкны уен күлке кыштан, бар дөньяны шатлык каплаган. Нинди рәхәт, нинди бәхет безгә, күк яшарда йөрәк талгына. Җәй кошлары сайрап бәйрәм итә, безнең каушу көне хакына. Җәй кошлары сайрап бәйрәм итә, безнең каушу көне хакына. Афәрин, бик матур булды. Сез әле кичә генә бу көйне без бит инде оркестр белән уйныйбыз, моны җырлыйбыз дигән кебек. Менә кичә генә әзрәк аккордларын Бердә бер чылырга урын юк, бик матур булды. Бик матур булды. Рәхмәт инде. Иң мөһиме чын күңелдән, шулай бит. Чын күңелдән, Менә чын каушу күңелдән. турында җырлап киттегез һәм инде әңгәмәне шуның белән дәвам итәсем килә. Каушуыгыз бергә ничек булды? Менә Башкортстан егете безнең Татарстан кызын кайсы яклары белән каратты үзенә? Гөлнара. Мин Казанга консерваторияга укырга килгәч, бер ел башта үзем генә укыдым. Аннарсын бер ел үткәч, Башкортстаннан Илнур килде укырга. Шулай итеп, без бер курста укыдык, бер-беребезгә карашып йөрдек тә, ничектер гашык булдык бер-беребезгә. Шулай итеп, йөреп китеп, тормышлар кырдык. Хәзерге вакытта 2 балабыз бар. Улыма 14 яшь Тахир, Зөлхизәгә 7 яшь. Шулай итеп, матур тормыш корып ятабыз. Менә Аллага шөкер. Һәм әле кызыгыз, сез әйтеп киткәнчә, сәхнә өчен туган бала дип шулай дип сөйләдек, чөнки чыннан да сәхнәне ярата, үзен төрле яклап сынап карый. Әйе, ул бик талантлы кыз. Безнең төрле яктан ул шигырь сөйләвенә алсаң, биюгә карата да бик талантлы, җырга да бик төрле яктан сәләтле бала. Ә киләчәген менә аның сәхнәдә күрергә теләр идегезме, ничек? Әгәр дә үзе сайласа инде, Үзе генә сайласа. үзе сайласа, әлбәттә, әлбәттә. Әтәне юнәлеш бирергә тиешме, менә ничек уйлыйсыз? Без аны карыйбыз инде, менә үсә бара, ничегрәк тагын, бәлки ул бүтән миңа бу кирәк түгел диячәк. Әле генә менә шундый Башка милә. юнәлешкә дә Әйе. кырыслыгы килеп чыгар. Әле аңа бик кызык, ул әйтәм бит, менә кайтабыз да без. Әнием, әйдә тагын кабатлап алыйк әле теге биюне, ул Восток Шәрык биюләрен шәрек бие. Ул инде Килә кашан сәхнәгә чыгабыз дип кенә тора ул кыз. Бу инде сезнең балаларыгызда, менә икегездә булган шушы талант аларга күчкән. Талант квадратта дип әйтик инде шулай. Шулайдыр дип уйлыйм, әйе. Ул бездә менә быел музыка мәктәбен тәмамлый. 8 класста ул баян буенча профессиональ заниматься итте. Баян гына түгел әле, менә әйтеп китәсем килә, ул безнең театрда да катнашты бит әле, ул Шакыралар спектакльләр. спектакльдә уйнады, прям. Белән бер сәхнәдә. Тахир нәрсә дип әйтә, шуны үзенә. Аның әлегә шундый яшьтәдер инде ул, Әле аңлап бетерә аңлап бетерә алмый инде. Әйе. Кем буласың килә дип сорау бирә бездә. Мин әлегә белмим дип җавап бирә ул безгә. Ага. Булай инде аларның мәктәпләрендә дә менә ни бар? Кружок дип әйтик Конкурсларга инде. йөриләр әле менә кичә генә Туфан Миннуллин конкурсында чыгыш ясадылар. Икесе дәйме? Мәктәп белән Юк, икесе Галия дә Бану түгел. спектаклен Тахир. уйнадылар. О, Әйе, шулай итеп. Менә бит. Әйе. Шын иҗади гаилә инде сез. Сез менә Илнур Башкортстаннан, Әйе. һәм инде менә кичкенәдән үк сезне Башкортстан йолдызчыгы дип җиткәннәр, чөнки сез шулай кичкенәдән үк иҗат тормышында шулай кайнап яшәгәнсез. Һәм бер интервьюда сез булай дип әйтәсез, менә бу артист сәхнә турында, артист һәр вакытта да формада булырга тиеш дисез, име? Ул формада булырга тиеш дигән төшенчәгә нәрсәләр керә икән? Артист минем уйлавым буенча талантлы булырга тиеш, әлбәттә, җаваплы булырга тиеш, үз эшенә карата тыйнак булырга тиеш. Һәм инде Үз эшенә тугрылыклы булырга Әйе. тиештер дип уйлыйм.
Тормышта нинди генә күңелсез шаклар булмасын, син сәхнәгә чыкканда елмаеп, кеше күңелен табарга тиешсең дип уйлыйм. Сезне тамашачылар нәкъ шуның өчен ярата торганнардыр. Гөлнара, сез безнең Габдулла Тукай исемендәге филармония солисты. Бүгенге көндә әле менә күптән түгел генә сезнең зур уңыш белән бик матур концертыгыз булып узды. Репертуарын ничек тупладыгыз? Менә тамашачыга менә бу күперләрне ничек саласыз? Мин дә филармониядә 10 ел дәврендә эшләп киләм. Бу чыннан да зур вакыйга иде. Шул 10 ел ижадыма багышланган концерты. Ул концертта минем бары тик иң якын ижадташ дусларым, коллегаларым гына катнашты. Концертта оркестрда уйнады Ильяс Филармония оркестры. Филармония Юк, безнең оркестры. оркестр. Театрның оркестры җитәкчесе Муса Җәлил премиясе лауреаты Ильяс Камал булды. Шулай итеп, тамашачы бик ошатты концертны. Ул чәчәкләргә күмделәр. Шуңа җылы кабул иттеләр, алкышладылар. Мең рәхмәтмен. Шундый тамашачылар булганда, алда да иҗат итәсе килә, җырлыйсы килә, сәхнәдә тагын да күбрәк яшисе килә дип әйтәсем килә. Ә менә тамашачы ничек үзгәрде? Сезнең бит инде менә тәҗрибәгез бар. Тамашачы үзгәрәме? Тамашачы үзгәрә дип әйтәсем килә инде, чөнки хәзер күбрәк классик әсәрләрдән әзрәк талпыналар. Шуңа күрә барыбер менә килгән кешеләр классик җырларын башкарды. Мин беренче отделениедә бик ошатып киттеләр. Колакларга май булып ятты диләр. Кемнеңдер башы авыртып килгән, башлары авыртудан туктады диләр. Давалый классик җырлар. Шуңа күрә бик ошатып кайтып киттеләр. Ә сез ничек менә Илнур, сизәсезме тамашачының үзгәргәнен? Әлбәттә инде заманалар үзгәрә, тамашачы да үзгәрә инде. Таләпләре артамы? Менә репертуарга карата, артистларга карата. Артадыр дип уйлыйм инде. Мин аларның Артистларның да бит менә монда мөһим роль уйныйлар, чөнки тәрбияви чара, театр ул тәрбияләргә тиеш дип без әйтәбез. Килешәсез менә бу фикер белән? Әлбәттә. Сәхнә шул ук исәптән шулай бит. Театр нурга илтә. Тукаебыз шундый матур шигырьләр яңгыраткан театрга багышлап. Ә инде менә театр күп тормышыбызның күп өлешен ала дисәгез дә, барыбер миңа калса әле ниндидер яраткан шөгыльгә, хоббига ниндидер вакыт калырга тиеш. Ялгышмасам, сез театр хезмәткәрләре белән бергә спортны бик яратасыз? Без шулай коллегалар белән, хезмәттәшләрем белән бергә җыелабыз да, я булса волейбол уйныйбыз, я булса футбол уйныйбыз. Әле бит безнең теге театраль сабантуй да була. Шунда инде ярышабыз театрлар белән бер ара шулай бер-беребез белән инде. Тренировка дип әйтик, ул үтә инде менә җыела алабыз икән кич белән. Бераз спортзалны арендага алабыз да, шунда уйныйбыз инде. Шулай үзебезнең күңелебезне һәм хоббибызны ачабыз инде. Шулай дөрес әйтәсез. Үз күңелеңне үзең күрмәсәң булмый. Сезнең менә буш вакытларыгыз, буш сәгатьләрегез ничек уза, Гөлнара? Буш вакытларда мин инде күбрәк балалар белән ял көне җитә икән, тәмле әйберләр пешерергә тырышам, камыр әйберләр пешерергә тырышам, чөнки балалар әни син бүген нәрсә пешерәсең генә дип торалар. Җәй көне инде мин күбрәк бакчада, бакча эшләрен яратам, чәчәкләр үстерергә яратам. Шулай буш вакытымны үткәрәм, гаиләгә күбрәк вакыт табам. Мин спортзалда. Спортзалда. Әйберләр ашарга гына кайтып җитә. Алай түгел инде, миндә күбрәк әлбәттә без теге атна сайын җыелмыйбыз дигән кебек. Мин дә булышам дип әйтмәкче буладыр инде. Миндә булышам. Чәчәкләр үстерергә. Кем казыйсың ул бакчаны? Дөрес. Шулай. Дусларыгызга килгәндә, менә гаилә дусларыгыз арасында артистлар бармы? Бар. Безнең гаилә дуслар арасында шул күбрәк артистлардыр да инде. Шул филармония театрдан бергә аралашып яшибез.
Гастрольләргә карата мөнәсәбәтегез ничек? Гастрольләргә чыгып китәргә яратасызмы? Гастрольләргә мин чыгып китәргә дөресен әйткәндә бик яратам. Анда аралашасың, Ял көлешәсең, итәсең. сөйләшәсең, әзрәк идән ял итеп торасың, мәшәкатьләреннән дигән кебек кеше алдына чыгасың. Миңа ошый, сиңа ничек? Миңа Ял итәм диде бит инде. мин өйдә дә ял итәм. Гастроль кирәк инде ул. Ул нәрсә дисәң дә еракта яшәгән хезмәттәшләребез, алар менә күбесе Казанга килеп кара алмый. Мәсәлән, безнең театрда барган спектакльләрне. Шуңа без аларга барып күрсәтәбез. Шуңа күрә гастрольләр кирәк. Шулай инде, чыннан да иҗат кешесе ул сәхнәдән башка, тамашачылардан башка берничек тә тормышын күз алдына китерми, шулай бит. Балаларыгызны тәрбияләргә тырышасыз менә бу татар мөхитендә. Бу ни өчен мөһим? Үз татар телләрен онытмасыннар өчен, милләтен белеп үссеннәр өчен. Гаиләбездә татарча сөйләшергә тырышабыз инде, ансы шулай. Алар инде русча да сөйләшәләр. Шулай да без аларны татарчага сөйләшергә өйрәтәбез инде. Гаиләбездә татарча сөйләшәбез. Татарча. Татарча. Чыннан да татарча гаиләдә сөйләшкәч кенә миңа калса, менә татар телебезне күбрәк менә саклап калып мөмкинлеге бар. шулай. Менә очрашуыбыз һәм менә театр көне яз айларына туры килә бит инде. Күңелдә яз дигән бик матур менә шушы концертыгызда шул исем астында узды. Ел фасылларына килгәндә кайсы ел фасылын үз итәсез күбрәк? Мин күбрәк яз айын үз итәм, май айын, сары чәчәкләр. Ул сары чыкканны чәчәк яратам. инде. Ул сары Бакча тулган мәле? Юк, бакча тулмаган, ул машина белән барган очракта, әгәр дә сары чәчәкле кырларны күрсәң, мин инде аларга гашык булып, Әлбәттә, Гөлнара бик ярата теге беренче сары чәчәкләрне. адуванчикка әйләнәләр. Менә шуларны бик яратам. Сезнең өчен? Минем өчен дә яз көне яз айы нирәк. Яңарыш ниндидер, шулай бит яңарыш белән бәйле шуңа күрә. Яңа сулыш, яңарыш. Җәйне дә яратабыз инде, әлбәттә, су керәбез, ял итәбез, әле бит әле җәйләр отпускыга туры килә безнең икебезнеке дә. Шуңа күрә җәйләрне дә бик яратабыз. Шулай. Ярый. Бик зур рәхмәт килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Тагын бер кат сезне чын күңелдән халыкара театр көне белән тәбрик итәсебез килә. Әлбәттә, инде мондый матур иҗади гаиләгә бары тик иҗади уңышлар, сәламәтлек, бәхет, тигез гомер теләп калабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Инде тапшыруыбызның Гөлнара менә сезнең башкаруыгызда безнең бер кичкенә генә бер җыр бар. Шуның белән тәмамлыйбыз. Мин исә Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.